Тренируем ваш татарский язык. Давайте переведем простые фразы вместе со мной. Я сегодня много спал. Мин бүгін көп ұйқладым. Мин бүгін көп ұйқладым. Мне сегодня нужно работать. Миңа бүгін эшләргә кирәк. Миңа бүгін эшләргә кирәк. Я сейчас пойду в магазин. Мин хәзер кибеткә барам. Мин хәзер кибеткә барам. Мне нужно приготовить поесть. Миңа ашарга пешерергә кирәк. Миңа ашарга пешерергә кирәк.